أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhtaram Müslüman kardeşler. Соңгы вакытта без шундый бер тенденция күрәбез. Кешеләр үз аралашуга караганда SMS-лар белән я булмаса интернет аркылы язышуны хуп күрәләр. Язган вакытта әйтергә уялган сүзләрне язырга мөмкин. Я булмаса әйткән сүзне бит кире кайтарып булмый, ә монда язган сүзне сызып башка сүз кулланырга мөмкин. Димәк, шушы язуның үзенә күрә бер истинлекләре, матур яклары барлыгын күрәбез. Ләкин бит язган вакытта әле аны язып калу гына түгел, ә аның әлбәттә үзенең әдәпләре дә була. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Әгәр сиңа язма рәвештә сәлам килгән икән, аңа сәлам җавап бирү бу тел белән әйткән кебек хаклыдыр. Шундый ук хакы барды. Димәк, әгәр дә мәсәлән динебез буенча сиңа берәр кеше сәлам бирсә, ассаламу алейкум дисә, аңа җавап бирмәү гынах булып санала. Чөнки җавап бирү ваҗиб, мәҗбүри. Ә инде кемдер сиңа хат белән яза икән, әлеге дә баягы SMS белән, я булмаса интернет хәбәр белән яза икән, димәк, аңа да җавап бирү кирәк икән. Әлбәттә, ул хат сәлам гына булмаска мөмкин. Мәсәлән, ул синең белән исәнмесез дип, ассаламу алейкум дип хушлашмаска яки исәнләшмәскә мөмкин. Ләкин нинди дә булса хәбәр килә сиңа интернеттан. Хәлләр ничек? Син кайда? Я булмаса кай вакытта кем син дип тә килә шулай бит. Менә бу очракта һәр шушы җавапларга, шушы хатларга җавап таба белергә кирәк. Чөнки сәламгә җавап биргән кебек, бу кешеләргә җавап бирү дә ул мөхтәрәм кардәшләр мәҗбүри булып санала. Хәтта сиңа начар сүзләр әйтсәләр дә, начар җаваплар килсәләр дә, мөхтәрәм кардәшләр буларга да җавап бирергә тырышырга кирәк. Әлбәттә, андый сүз белән түгел, начарлык белән түгел, ә рәхмәт дип. Ни өчен рәхмәт дип? Чөнки сине ачуланган сөккән кеше синең гынахларыңны үз өстенә ала. Менә шушы җавап бирү ул сезнең араларны сакларга ярдәм итә. Синең трафа түгел, әдәпле тәрбияле икәнеңне күрсәтә. Ләкин шулай да язган вакытта әлбәттә сәлам белән башласаң әйбәт булыр иде. Ассаламу алейкум дип. Я булмаса инде әлбәттә мөселман кешесе булмаса исәнмесез дип яки башка сүзләр кулланып. Чөнки менә бу исәнләшү ул мөхтәрәм кардәшләр шундук араларны җылытырга ярдәм итә. Тәкәбберлекне төшерә. Һәм шулай ук язган вакытта кулланырга тырышырга кирәк матур сүзләрне, кешене мактый торган сүзләрне. Чөнки кай вакытта мәсәлән килә шундый язмалар, анда тәкәбберлек күрергә мөмкин. Аның язу стиле буенча ул үзен тәкәббер тота. Сиңа әмер биргән кебек. Я булмаса синең үзеннән түбәнрәк итеп күрсәтергә тырыша. Шуңа күрә дә дөрес матур сүзләрне кулланырга тырышырга кирәк. Әлбәттә, бу үз чиратында бездән осталык та таләп итә. Чөнки тел байлыгы булырга тиеш. Сөйләм синең матур булырга тиеш. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, языр өчен безгә матур итеп сөйләшергә, я булмаса шушы үзебезнең телебезне байтырга кирәк. Менә бу язмаларга, мөхтәрәм кардәшләр, җиңел генә карарга кирәкми. Без булар турында юкка гына сөйләмибез. Чөнки язмалар аркылы кай чагында кешенең күңелендә күп сораулар туып кала, үпкәләр туып кала. Я булмаса ниндидер язма алып, ул Алла сакласын, атна буе икенче язма килгәнче үпкәләп йөрергә мөмкин. Шуның өчен дә әлбәттә һичшиксез менә шушы язуга карата булган әдәпләрне кулланырга тырышырга кирәк. Күбрәк язган сайын, күбрәк аралашкан сайын, әлбәттә аның җаваплылыгы да арта. Менә шуларны мөхтәрәм кардәшләр без дә онытмасак иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.